Урман белән Үрминкәй елгасы арасында бик матур урынга урнашкан Шишмәкәй бакчачылык ширкәтенең дә гөрләп торган чаклары булган. Хәзер исә биредә кеше биеклеге кадәр үскән печән, әрекмән кычыткан билчәннәр хуҗа. Кая карама ярым җирк йортлар, берсенең түбәсе шалшайган, икенчесенең тәрәзәсе ватык, ишекләре юк, тимер рәшәткә коймалары бөтенләй сүтеп алынган дигәндәй. Әмма ширкәт ни кадәр генә ташланып хәлдә булмасын, әлеге бакчалардагы агач куаклар ел саен мул уңыш бирә. Әмма кешенеке кештәк тә дигәндәй караклар гына йоклап ятмый шул. Бакча ширкәтендә булган һәркем угрылардан зарлана. Бакча хуҗалары китүгә аулакта эшкә керешә икән алар. Бер килгәндә җыеп куйган суга шифер тутырганнар иде. Бу яшьләрнең бер дә ояты юк. Нигә алай эшләргә кирәк икән, белмим. Кайчандыр биредә суны зур чаңга насос ярдәмендә күлдән суыртканнар. Халык җир кишәрлекләре алып йортлар сала башлагач, бакчага йөрүчеләр кимегән. Насосны да электр чыбыкларын һәм су үтә торган торбаларын да урлап бетергәннәр. Бакчаның кайбер хуҗалары караклардан куркып бары тик көндезге вакытта гына киләләр икән. Все снимают, все ломают. Барысын да сүтәләр, урлыйлар. Минем өйдә барысы да инде ярым җимерек. Тәрәзәләрне ничә ел рәттән ваталар. Капканы салып атканнар иде, шулай ук ясап куйдык. Бүген монда килгәндә дә уйлап киләбез. Урында микән, әллә тагын ватып урлап чыкканнар микән ди. Бер яктан карасаң ташлап та булмый, ләкин болай да эшләргә бик авыр. Бакчаларның ташландык хәлдә булуы чыннан да бик куркыныч. Анда наркоманнар җыелып ятарга, җинаять кылучылар, полициядән качып йөрүчеләр дә яшеренергә мөмкин. МӘК легаль булмаган мигрант эзләү операцияләре барышында дача участоклары район ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан җентекләп тикшерелә. Шулай ук гражданнарның милекне урлау һәм бозу турындагы мөрәҗәгатьләре дә теркәлә һәм тикшерелә. Алар анда беркем дә яшәмәүдән файдаланып, бернинди җаваплылык булмас дип уйлыйлар. Җинаятьчеләр металл әйберләрне, коймаларны урлап металлга тапшыралар. Хукук бузучыларның кем икәнлеге ачыкланды, гражданнарга китерелгән зыян кире кайтарылды. Район җитәкчелеге тарафыннан киләчәктә юлларны төзекләндерү, су һәм электр энергиясе үткәрү буенча эшләр планлаштырыла. Проблеманы махсус республика күләм программалары ярдәмендә хәл итү мөмкинлеге бар. Тик моның өчен милекчеләрдән үз участокларын тиешенчә рәсмиләштерү сорала. Барлык документлар белән җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аннары ширкәткә җан кертү бакча хуҗаларының бердәмлегенә дә бәйле. Бердәмлек тау күчерә дигәнне дә онытмыйк. Адилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Татарстан яңалыклары.